Вот такой неожиданный финал. Кто бы мог подумать? Вот это да! Уен тамамланырга 4 секунд қалып барғанда инде жеңіләбіз дегенде Николай Лазарев ырғылған туп күнdeшлер қопқасына кірі, һәм синтезны жеңуші ете. Гәрші әлі 2 минут элеккенә безнең команда жеңіліп барса да. Чемпионнар гына шулай булдыра ала ди тамашачылар. Синтез үшін быелгы сезон жеңіл булмады. Россия чемпионатында жеңіп бару, Европа кубогынан төшүп калу, тренер алмашу. Хәл котлаулы булуга карамастан клуб быел Россия кубогында алды, чемпионатта да үстін шықты. Очень сложный сезон был, и были неудачи, непривычные для нас. Бұл сезон ауыр болды, жеңілдік тәйінді. Әміне узғаны жеңіл болған еді. Мұнысында қиынлықлар білән ұшыраштық. Команданың тренері да олысынды. Шулайда ең мұхимі, сезонны жеңулер білән тәмамлай алдық. И хорошо, что такой сложный сезон закончился победой. Чемпионатның кыл уртасында тренер Марат Закиров китте, аның урынына Ривас Чумахидзе келді. Аның мұнда ұзақ уйланырга вакыты юк иде инде. Шунда ук нәтиҗә күрсәтергә туры килде. Игроки заслужили эту победу своим трудом. Уенчылар бу җиңүне күп көч, хезмәт куеп, тырышып яулады. Соңгы уенда сокланып уйнавыбыз нәтиҗә китерде. Уверенная игра в обороне. И я думаю, более чем высокий уровень дисциплины. Синтезны быелгы уңышы да Татарстанда су тубы спортының үсешен күрсәтә. Бу хакта әле апрель башында президент Рөстәм Миңнеханов әйткән иде. Ул чакта Кремльдә команданы Россия чемпионатында җиңү белән катладылар. Наша задача, чтобы как можно больше бассейнов, ледовых катков, спортивных комплексов, площадок были доступны для нашей молодежи в каждом дворе. Путь к медалям начинается с ближайших к дому спорт-объекта. Кадерле дуслар, тагын бер кат зур уңышка ирешүгез белән котлыйм. Барыгызга да яңа җиңүләр, сәламәтлек һәм имин тормыш телим. Синтезның икенче клубы да быел илнең иң көчле 6 командасы исемлегенә керде. Киләсе елга егетләрдән бу алтын җиңүне кабатлауларын көтәләр. Алмаз Гафиятов, Сәрия Хәбибуллина, Татарстан Яңа Гасыр каналы.